أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Бисмиллаһир рахманир рахим. Әлхәмдүлиллаһ вассалату вассаламу аля расулиллаһ. Мөхтәрәм газиз кардәшләрем, Ассаламу алейкум ва рахматуллаһи ва баракатуху. Барчагызга да Аллаһ Тәгаләнең рәхмәте, сәламе һәм бәрәкәте булса иде. Әлхәмдүлиллаһ, без инде э, Аллаһ Тәгаләнең китабын, Коръән Кәримнең тәфсир дәресләрен дәвам итәбез һәм инде бүген сезнең белән без Коръәндә иң кыска сүрәне өйрәнәчәкбез. Ул өч аяттан гына тора. Күпчелек безнең намаз укучыларыбыз намазны өйрәнә башлаган вакытта нәкъ менә шушы сүрәне өйрәнгән булган. Ул да булса Кәүсәр сүрәсе. Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Инна а'тайнакал-кәүсәр, фасалли лираббика ванхар, инна шани'ака һувал-абтар. Кәүсәр сүрәсе дә, җәмәгать, әйтмәс идем мин аны, кечкенә сүрә булса да, анда, әлбәттә, олы, зур мәгънә салынган. Тәфсир барышында сез аны аңларсыз. Һәм инде Кәүсәр сүрәсе өч аяттан тора, дип әйттек. 108 нче сүрә һәм ул Мәккә шәһәрендә иңә. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи вә сәлләмгә әле пәйгамбәрлек иңгән вакытлар. Һәм инде пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи вә сәлләмгә беләбез, аның малайлары барысы да вафат булалар. Инде соңгы малае Касыйм Мәккә шәһәрендә булганда инде Касыйм вафат булгач, менә бер имансыз бәндә әйтергә кирәк, Әл-Ас бин Ваил менә шушы пәйгамбәр саллаллаһу алейһи янына килеп, аңа абтар дип әйтте, ягъни синең нәселең киселде, син югалган, син инде әйтергә кирәк, синең нәселең дәвамчысы, нәселеңне дәвамчысы булмагач, димәк, синең киләчәгең юк дип әйтергә теләгән бу кеше. Әйдәгез әле без сезнең белән шушы сүрәнең башын карап китик. Менә шушы сүрә Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи ва мәчеттә утырган вакытта сахабалары белән Мәккә шәһәрендә Пәйгамбәр саллаллаһу әзрәк кенә йокымсырап киткәч, елмая. Әнәс бин Малик радыяллаһу анһу бу вакыйганы, бу хадисне риваять итә һәм әйтә: "Я Расулаллаһ, нәрсә, нәрсә сине елмайдырды?" Шунда Расулуллаһ саллаллаһу алейһи вәсәлләм әйтте: "Әле генә миңа Аллаһ Тәгалә Кәүсәр сүрәсен иңдерде", диде. Һәм нәрсә әйтә Аллаһ Тәгалә шушы сүрәдә? Һәм ни өчен Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вәсәлләм шушы сүрәне укыганнан соң елмайган? Аллаһ Тәгалә әйтә: "Инна а'тайнакал кәүсәр". Бу сүрәдә җәмәгать Раббыбыз Субхану ва Тәгалә турыдан-туры Пәйгамбәребез Мухаммад саллаллаһу алейхи ва сәлләмгә мөрәҗәгать итә һәм әйтә: тәкриман лимакамихи рафи, аның дәрәҗәсен, урынын, макамын күрсәтеп, ва ташрифан ләһ, аңа шәрәфәт йөзеннән, аңа хөрмәт йөзеннән әйтә: Нахну атайнака я Мухаммад хайран кәсира. Әй Мухаммад, без сиңа күп хәерле нәрсәләр бирдек. Ягъни пәйгамбәрлек бирде, дәрәҗәсен, шушы пәйгамбәрлекнең дәрәҗәсен бирде, гыйлем бирде һәм инде бер пәйгамбәргә дә бирелмәгән күркәм, артык күркәм холык бирде һәм инде А'тайнакәл кәүсәр, җәннәттә Кәүсәр елгасын бирдек. Ул елга сиңа һәм өммәтеңә хастыр, ди Раббыбыз Сүбхәнәһү вә Тәгалә. Бу гомум өммәт өчен. Шуңа күрә җахил булган, имансыз булган, акылсыз сүзләр сөйләгән кешенең сүзләрен тыңлама, диде. Һәм инде Раббыбыз Субхана ва Тааля Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи ва сәлләмгә шатландырып әйтте. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләм безгә аның турында үзе хәдистә әйтә, кем дә кем инде җәннәткә кереп шушы Кәүсәр елгасының бер генә йотым суын эчсә, беркайчан да авырлык һәм инде сусау сусау халәтен кичермәс, диде. Фасалли ли раббика ванхар. Аллаһ Тәгалә сиңа шушы үзеңә генә шушы намазны үзенә күрә бер җылылык, рәхәтлек өчен бирде. Карамәт һәм изгелек, хәерлелекне сиңа тулысынча итеп бирде, ди Аллаһ Субхану ва Тәгалә. Шуңа күрә Раббыңа шөкер йөзеннән син берәр хайван алып корбан чал, диде. Фәкать Аллаһ ризалыгы өчен. Бөтен гамәлләреңне син юнәлт Раббың өчен. Раббың ризалыгың өчен намазыңны да укы, ятимнәрне һәм фәкыйрьләрне ашатыр өчен дә корбан чал, диде. Һәм инде Кәүсәр дип дигән сүзгә тукталсак, монда инде кәсир дигән сүз бар гарәп телендә, күп дигәнне аңлата. Кайбер галимнәр әйтәләр, инде чыннан да пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи ва сәлләмгә Аллаһ Тәгалә бик күп нигъмәтләр бирде. Чөнки пәйгамбәребезгә кадәр булган өммәтләр Аларның яшәү шартлары да, аларның дәрәҗәләре дә пәйгамбәребезнең өммәтенең дәрәҗәсе кебек түгел инде. Без инде соңгы өммәт булсак та беренче булып кубарылачакбыз һәм беренче булып бездән сорау алачак Аллаһ Тәгалә кыямәт көнендә. Һәм инде бер пәйгамбәр дә шәфәгать итә алмас, бәлки пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вәсәлләм үзенең өммәте өчен шәфәгать кыла алыр. Һәм инде күпчелек мөселманнарны җәһәннәмнән чыгарыр. Бу бик зур дәрәҗә чыннан да. Һәм инде кайбер галимнәр инде әйтәләр, Кәүсәр ул җәннәттәге булган елга дип, һәм ул елга бирелгән фәкать безнең өммәт өчен генә. Дәвам итеп әйткәндә, менә сезнең белән сүрәне башлаган вакытта ук сөйли башладык шундый кеше турында, Әл-Ас бин Ваил турында. Ул пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи вәсәлләмгә килеп әбтар дип әйтте дип әйттек. Әбтар дигән сүз ул менә инна шанияка хуәл әбтар. Тәкыйк сине әбтар дип кимсетүче дошманың үзе әбтардыр ди Аллаһ Тәгалә. Нәселе бетүчедер. Әбтар, ул, мин сезгә әйтеп киткән идем, Мөхәммәд алейһиссәламнең ир балалары үлеп бетүләре сәбәпле мөшрикләр, менә бигрәк тә менә шушы Ас бин Ваил, Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вәсәлләм янына килеп, менә шушы синең нәселең бетте, койрыксыз дип көлгәннәр. Бу сүрә нәкъ шул хакта һәм Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вәсәлләм не сөендереп Аллаһ Тәгалә шушы сүрәне иңдерде. Синең өммәтең мәңге, синең нәселең мәңге, син бетмәячәксең, ул бетәчәк. Мункатый, ягъни киселәчәк, аның нәселе киселәчәк, ул бетәчәк. Син мәңге булачаксың. Ул бәхетсез, син бәхетле булачаксың. Һәм дә Раббыбыз Субханаһу ва Тааля нәрсәгә безгә өнди монда? Кыямәт көненә кадәр Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи ва сәлләмнең исеме яңгырап торачак. Хәтта менә азан укыган вакытта да, намаз укыган вакытта да, намазда да Азан вакытында да Әшһәдү ән лә иләһә илляллаһ белән берлектә Әшһәдү әннә Мухәммәдән Расулуллаһ дип Пәйгамбәр Мухәммәд салләллаһу алейһи ва сәлләмне искә төшерәбез. Шулай ук намаз вакытында да салаватлар укыйбыз Пәйгамбәребез салләллаһу алейһи ва сәлләмгә. Коръән укыган вакытта Коръәннең һәрбер аяте Пәйгамбәребез салләллаһу алейһи ва сәлләмне хәтерләтә. Чөнки Расул Әкрам алейһиссалату вәссәлам кем булган? Кәнә хулкуху Коръән, аның холкы Коръән иде дип безгә Гайшә анабыз әйтмәдеме? Әлбәттә, аның холкы Коръән иде һәм ул Коръән буенча яшәргә тырышты һәм ул тере Коръән иде. Ягъни йөрүче тере Коръән, ул менә без Коръән укыганда Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи ва сәлләмне һәрвакытта күз алдында күз алдыбызда тотарга тиеш, чөнки һәрбер аять аңа кагылган. Аңа кагылган нәрсә бөтен өммәткә кагылган. Менә шушы сүрәдә Раббыбыз Субханаһу ва Тәгалә Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вә сәлләмне дәрәҗәсен күтәреп, ул аның өммәте дә, үзе дә, исеме дә мәңге булачак, әмма теге синең өстеннән көлүче мөшрикләр, алар бетәчәкләр, дип Аллаһ Тәгалә тынычландыра Расул Әкрам алейһиссалату вассаламны. Һәм дә шулай ук Раббыбыз Субхана ва Тәгалә әйтә, ул Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи вәсәлләм бөтен мөэминнәрнең атасы кебек иде, укытучысы кебек иде. Ән-нәбийю ауля бил муъминина мин анфусихим. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи вәсәлләм бөтен мөэминнәр белән чагыштырганда ул беренче чиратта булырга тиеш иде һәрвакытта да. Һәм Расул алейһиссалату вәссәлам әйтте, Берегез дә тулы, камил иманлы булмассыз, мине әти-әнигездән дә, балаларыгыздан да катырак яратканчага кадәр, диде. Кәүсәр турында үзенә күрә бер башка риваятьләр дә бар. Аның турында Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи вәсәлләм үзенең хәдис шәрифләрендә әйтеп китте. Бик мәшһүр хәдисләр бар инде. Тирмизи риваятендә килгән. Ул җәннәттәге бер елга дип әйтте Расулебез саллаллаһу алейһи вәсәлләм. Аның менә як, аның аралары алтыннан дигән. Һәм инде яхонт дип әйтеләләр, әйтәләр бит инде. Көмеш яхонт яки әйтергә кирәк, зәнҗәб зөбәрҗәт, ягъни изумруд тан ясалган аның менә шушы ага торган урыннары дип әйтергә кирәк. Һәм инде аның исе күпкә бик күпкә тәмлерәк, менә бу дөньяда андый ис юк дип әйтәләр. Аның янына килгәндә хушбуй исе килеп тора. Һәм инде аның суы нинди генә тәмле бал булса да, бөтен баллардан да тәмлерәк бу дөньяга, бу дөнья белән чагыштырганда инде. Һәм инде ул кардан да аппаграк, сөттән дә аппаграк дип килә риваятьләрдә. Һәм Бухари риваятендә Анас бин Малик радыяллаһу анһу риваять иткән хадисне карап китик. Ләмма уриҗа нәби саллаллаһу алейһи вәсәлләм, Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи вәсәлләм Мигъраҗ кичәсендә менгәндә, әтәйту аля нәһрин хаффатаху. Ягъни ул килде шушындый бер елга янында, ул елга ничектер чорналган иде. Аралары чорналган иде, ике яктан да, бөтен яктан да алтын кебек иде, ди. Һәм кубабул лу'лу аль-муҗавваф, ягъни аның шатерлары дип әйтергә кирәк. Аның шатерлары, аның бит инде өстендә купол кебек шатерлары куыш энҗе кебек иде, ди Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вәсәлләм. Һәм әниятуху каададин нуҗум, аның савытлары йолдызлар кебек яктыртып торды. Культу, ма һаза я Җәбриил? Шунда Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вәсәлләм әйтте, әй Җәбриил, бу нинди шушындый күркәм елга, нәрсә соң бу? Бөтен яктан да шундый матур итеп күренеп тора. Һаза кәүсәруллази хабаа ләкә раббук. Сиңа бу ди кәүсәр, сиңа һәм синең өммәтеңә бирелгән һәм ул яшеренгән ди. Өммәтең өчен генә бирелгән, сиңа һәм синең өммәтеңә бирелгән бер бүләктер дип әйтәсе килә. Я Раббым, шушы Кәүсәр елгасыннан безгә дә авыз итәргә насыйп итсен, Раббыбыз. Бу суны эчкәннән соң, беркайчан да бүтән сусамасак иде, Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләм хәдисендә безгә вәгъдә кылганча. Әй Архамер-Рахимин! Әй рәхмәтленең рәхмәтлесе булган Аллаһ! Салли ва саллим аля нәби саллаллаһу алейһи ва аля алихи ва асхабихи әҗмәин. Аллаһ Тәгалә шул сөйләгәннәр белән гамәл кылырга язсын. Вәссәламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху.